Assalamu alaikum muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi G'asr kanalында avul andagi yashayish ham agrar tarmoqda bargan o'zgarishlarni yoqtiruvchi tugan yer topshiruğini qaraysiz. Qabat sizning bilan ko'rishuvga cheksiz shotmiz. Bugungi chiqarilishda Barangi o'tirtsang bo'lbani жылы tufraqqa sol. Iginchi agrar firmasi Barangi o'tirtirga kirishdi. Studentlar uchun solli bo'lak zamoncha yashash kompleksi Agrar universitetining tajriba qirlarini qaytib jetdi. İqtisad kiyina bir yerga mümkünmü? Sorsas agratur zaparkını uyushtiruvchi fermer o'tarimdan bizning reportaj. 3000 bosh qozdan ko'pmi yumurqa olirga bo'la? Bu so'rovga javobni Latipovlar xo'jalig'idan izladik. Bugungi topshiriqning top temalari ana shular. Соңгы көндәрдә күптән көтелгән яңгырлар да явып китте. Әмма мондый бәхет республиканың барлык җирләренә дә эләкмәде әле. Явым-төшемнәр бик тә кирәк хәзер, чөнки беренче шәшүлекләр матур тишелеш бирә. Барлык шәшеләсе кырларның 88%-ында бөртеклеләр туфракка салынды инде. Сабан культураларын шәшү эше дә күп калмый. Тәтеш, Зәй, Буа, Мөслим районнары финиш сызыгына якынлашты. Әміне Алексеевский, Менделеевский, Петреш, Лаеш, Югарыслан районы игенчеләренә темпларны арттырырга кирәк. Соңгы елларда икенче икмәкне игү буенча локомотивка әверелгән арчада бәрәңге утыртырга керештеләр. Дөрес, бәрәңге утыртуның вакыты хакында төрле каршылыклы фикерләр бар. Техникаң әзер икән, туфрак 10 градуска кадәр җылынса, эшне башларга кирәк диләр Наласада. Сабан туен көтеп торырга димәгән. Игенче агrar фирмасында 8 төрле сортын үстерәләр бәрәңгенең. Шәшүне тулайым төгәлләп куйган хуҗалыклар да бар инде. Бу язның үзенчәлеге шунда, ул иртәләүдән бигрәк бар җиргә дә бер вакытта килде. Моның шулай икәнен Арча районындагы кыр эшләрдә раслый. Быел бигрәк тә бик җайлы итеп эшләгәннәр. Бик һәйбәтләп әзерләнгәннәр бәрәңгене чыгарырга. Менә ящиклар, капчыклар бернинди перебойсыз һәйбәт эшләйләр. Өлгереп бараларсызмы? Өлгереп барабыз. Саҗидапа элек иске подвалларда бәрәңге аралауларны да яхшы хәтерли әле. Хәзер эш шартлары да уңай, хуҗалык бәрәңге белән шөгыльләнгәч, авыл кешесенә дә сорт алмаштыру мөмкинлеге зур. Әле утырттыгызмы? Юк, әле сукалаган гына утыртырга вакыт юк. Ничек иртәрәкмисезме? Иртәрәк түгел инде, вакыт җитә инде. Колхоз утырта башлады инде, без дә утыртабыз. Узган ел арттыручылар булды, бәрәңгенең бәясе әзрәк артты. Бәрәңгенең күләмен арттыручылар булды. Әлбәттә, җитештергән товарыңа яхшы бәя куелса, халык мәйданнарны арттыра, сүз дә юк. Икенче хуҗалыгы ашарга яраклы бәрәңгене узган көздән үк сатып бетергән. Бәяләр 14 сумда булды, 16га да күтәрелде диләр. Саклау урыннары җитмәгәнлектән, быел аның яңасын төзергә тотынганнар. Мәйданнарны да арттырдык беренчедән. Икенчедән, без хәзер продовольственный бәрәңгене кышка калдырып, кыш көнен сортировать итеп, бәя уңайрак вакытта сатырга дип планлаштырабыз. Иске подваллар инде ул колхоз заманыннан калган подваллар, алар беренчедән бик уңайсыз кулланышта, алар җир астында казып эшләнелгән. Шуңа күрә менә шушы бинаны эшләргә булдык. Бу инде безгә монда рәхәтләндереп 7000 тоннага якын бәрәңгене сакларга мөмкинлек бирә. Һәм бу стройканың бөтен барлык бәясе 47 миллионга төшә. Агрофирма хәзер орлык бәрәңгесен сатарга керешкән. Фермерлар һәм шәхси хуҗалыклардан сорау күп икән. Алам дигән кешегә 8 төрле сорт тәкъдим ителә. Иртә өлгерә торганнары да, соңга кала торганнары да бар. Баш агрономнары Марат Вахитов сүзләренчә, шулай эшләми булмый. Иртә өлгерә торганнарын инде утырта башлаганнар. Һава шартларына яраклаша торганнары да бар. Колумба, Калетта, Бильмондо, бүген исә Ред Скарлет утыртыла. Семенной дәрәҗәсенә китереп сата алган кешегә семенной сатуда выгодно аралап сертификация нигән үткәреп инде естесенә. Продавцны дип сатканда инде анда бар җирдә дә качество. Таләп ителә шул. Сыйфатын булмаса берәүгә дә кирәкми бирәм. Икенче икмәкне кайчан утыртырга соң? Бу темага шактый каршылыклы фикерләр ишетергә туры килә. Белгечләр исә иң беренче туфракның 8-10 градуска кадәр җылынуын көтәргә киңәш итә. Бу иртәнге сәгать 7дә бәрәңге утырта башлаган инде 2 көн алдан шундый температура иде. Без шуннан бәрәңге утырткан вакытта тикшереп карадык, көндез инанда 16 градус күрсәтәдер. Тем более буразны ясап шултагында кадәр җылына. Шуннан бу ел нәрсә көтәргәдер түгелдер дип беләм дигәндә яңгырларның әле күренми, күрсәтсә дә погодада. Кичә менә мәсәлән 32 градуска хәтлесе булды. Монда инде икенче бер подвалда саклау дигән нәрсә бар. Моның температурасын төшереп булмый башлаячак. Подвалда җылына кернәп. Ул якларда бар. Бәрәңгене буразна ясап утыртуның файдасы дымны җилгә очырмау. Яңа бәрәңге утырту агрегаты 3 эшне бер юлы башкарырга сәләтле. Бүлбәләрне тиешле тирәнлеккә һәм 27 см аралыкка сала. Бу таләпне даими тикшереп тә торалар әле.
Базилер сажалкысы безнең комбинашка дип атала инде. Монда фрезасыны барысы да үзендә. Бу бразаны формалаштырып, пропиль рәвешендә калдыра һәм без моны алганчы бу бразана бүтән тиелми. Шушы ясалган бразанага біз сплошной гербицидны экран ясап куябыз да, почвенник действиесе бар инде, по вегетациядә зинкур метрибузин тывасы белән. И күзгә хәл бүтән бу бразанага тиелми. 1 гектарга якынча 45-50 мең дана бәрәң утыртыла. Бүген утыртылганнарыннан август ортасында ук уңыш ала башларга мөмкин. Икенче тукталыш Арчаның төн ягында урнашкан Северный хуҗалыгы. 5046 гектар шәшүлек җирләре бар. Шуның 1819-на кукуруз шәшелә. Шуның 840 гектарын шәшкәннәр дә инде. Эшне тиз тотуның сәбәпчесе менә бу яңа алынган шәшкеш. Алдык менә шу кукуруз селкасы Гаспарды 8 рәтле скоростной 14 км белән йөри торган нәрсәгә алдык, потому что безнең грубый кормнар терлеккә әзерләргә кирәк. Алар рационда безнең бик зур корма центрыбыз бар, шуңа корм әзерләр өчен. Шундый белән без площадьләрне арттырып, бүгенге 1819 гектарга чыктык. Шәшүне быел 21 апрельдә башлаган булганнар. 8 майга тәмамларга исәпләре. Гомумән быел районның барлык хуҗалыклары да язгы кырышларына бер вакыттарак тотынган. Безнең барлыгы 60 меңнән артык шәшүшләр башкарасы бар иде. Бүгенге көнгә инде менә 50 меңгә якын эшләр башкарылды. 47 мең инде бу бертекле культуралар, шуларның 32 меңнән артыгы шәшелде. Менә хәзер бертекле культуралар шәшү 80%-тан артты. Инде безнең калып килә хәзер техник культуралар һәм азык культураларын шәшеп бетерү эшләре. Арча районында туфракның уңдырышлылыгы мактанырлык түгел. Бонитет 20дән артмый диләр. Шуңа да Северный хуҗалыгы һәр гектарга 100 килограммнан артык ашлама кертеп эшләргә мәҗбүр. Күп алабыз без, елдан сайын шулай кертәбез. Менә бу ел безнең известкование планында үзгәртәбез. Безнең 5 еллык планга ел сайын бер 800-900 гектар известкование кертәбез. Узган ел без бертекле культуралар буенча 13-ны бетердек, 40 центнердан артык. Бу елга да шундый задача куябыз, 40-тан да ким булырга тиеш түгел. Җитештергән товарга бәяләр куанырлык булмаса да, хуҗалыклар техниканы яңартырга тырыша. Хәзер районда 1 гектар җиргә 187 ат кеше туры килә. Северный хуҗалыгы да 5% кредит белән 90 миллион сумлык техника яңарткан. Бүгенге сөтнең бәясе себестоимости безнең хуҗалык буенча чыга 23 сумда 80 тиен. Без сатабыз 26 сумда 80 тиен. Да февраль башында безнең 40 сумнан артык барадыр, 14 сум 1 литрдан югалтабыз. Ул безгә бик авыр инде, но бүгенгә әле бик зур эшне барабыз качество сөте буенча. Бүгенгә безнең сөт 2 белок белән 7, 8 жир белән бара. Иң зур эшне барабыз соматиканы төшерү буенча инде. Безнең бүгенгә 400дән кими башлады уже. Яңа алынган техниканы күпчелек яшьләр иярли. Фәрит Сафин яңа шәшкешне башта кили алмый азапландык ди. Ярый инде соңыннан сервис егетләре ярдәмгә килгән. Кайттылар, ярдәм булыштылар. Әйбәт шәшә транспорт инде бу. Иртәдән кичкә хәлле ничә гектар шәшәсең? 55 гектар. Кызу җиреме ничә бу? Кызу йөри. 13 бар инде. Артыңнан бик каты тузан чыга, дым калмаган шулай вообще. Я дымы бар. Иске ягына теге кырып киткән. Фәриткә кул алмашка аграр университеттан кайткан студентлар да бар. Бүген аграр университетта мондый яңа агрегатлар белән эшләргә өйрәтәләр ди Әмир Абдуллин. Алар бөтенесе принцип буенча бер инде. Булай өйрәтәр, шул ничек эшләнешен өйрәтәр. Әлбәттә, югары уку йортында студентларга төпле белем бирү укытучылардан тора. Әмма теоретик белем алуына җитми әле яшь белгечкә. Шунлыктан Казан дәүләт аграр университеты җитәкчелеге төрле инвесторлар, техника җитештерүчеләр белән дә тыгыз элемтә урнаштыру максатын куеп эшли. Кайбер компанияләр бу уку йортында аерым классларны да махсус җиһазландырды инде. Бу язда Мөслим районында эшләп килгән төрле туфрак эшкәртү, шәшү комплекслары җитештерүче Агромастер җәмгыяте дә читтә калмады. Заманча эшләнгән бер шәшү комплексын аграр университет укучыларына өйрәнү өчен бүләк итте. Хәзер бу шәшкешне студентлар югары уку йортының Нармынка янындагы кырларында куллана. Аграрный университет белән без күптәннән озак еллар бергә эшлибез. Бик күп төрле проектлар, алар безгә булышалар, біз аларга булышабыз. Төрле эшләр эшлибез алар белән бергә. Ел сайын алардан менә аграрный университеттан бездә килеп 2-3 ай килеп студентлар практик үтәләр. Бүген яңа агрегатлар җитештерү белән бер рәттән аларны көйләп дөрес итеп эшләтә белүче белгечләр дә кирәк. Моны алга карап фикер йөртүче һәр җитәкче яхшы аңлый.
Бүген агромастер җәмгыятендә дә, Исламов фермер хуҗалыгында да аграр университетны тәмамлаучылар байтак. Ә менә анда укучыларга күрсәтмә материал буларак кына түгел, кырда эшләп карарлык яңа чәчкеч тапшырылу студентлар өчен кыйммәтле бүләк. Безнең өчен ул бик зур бүләк. Студентлар практика үтеп, кырда эшләр тизрәк барсын өчен бик зур бүләк була. Яңа чәчү комплексы иясенә барып ирешкән. Бүген студентлар аграр университетының тәҗрибә кырларында әнә шул комплекс белән чәчә. Шул ук вакытта аның төзелешен, мөмкинлекләрен дә өйрәнә. Агромастер компаниясе, ул безнең, аның җитәкчесе безнең выпускник Илгиз Акияныч. Һәм инде ул үзенең менә җитештергән бүген көндә иң яңа, әле быел гына чыккан менә яңа чәчү комплексын безнең университетка бүләк итеп бирде. Агромастер комплексы. Югары уку йорты өчен бүген материал техник базаның заманча һәм көчле булуы мөһим. Безнең шушы партнерларыбыз үзләренең бүген көндә авыл хуҗалыгына китергән саткан техникаларын, тракторларын, комбайннарын, чәчкечләр һәм башка авыл хуҗалыгы машиналарын менә дөресен әйткәндә гадигә тырмадан алып һәм иң катлаулы, иң современный бүген көндә комбайннарга кадәр алар безнең бүген базада бар һәм студентларыбыз шуларны кулланып бүген көндә біз өйрәтәбез студентларыбызны. Аграр университет белгечләрне югары белемле итеп әзерләүдән тыш, аларга гамәли күнекмәләр дә биреп чыгаруны максат итеп куя. Иң мөһиме, кулына диплом алган белгеч шул юнәлештә хезмәт итәргә алынсын иде. Хәзер Дәүләт Думасы Россиянең югары уку йортларын тәмамлаучыларга мәҗбүри 3 ел эшләүне таләп иткән закон кабул итмәкче. Безгә монда караганда өйрәнергә кирәк менә Беларусь опытын. Аларда бу система эшләп килә. Шулай ук 3 еллык аларда менә укып бетергәннән соң үзенең специальности буенча укучылар, чыгарылыш студентлары барып эшлиләр. Һәм менә без аларда өйрәнеп кайттык. Аларда мин әйтер идем, ниндидер мондай әйбергә начар караш юк. Ә бу менә аларның частности алганда авыл хуҗалыкларын кадрлар белән тәэмин итәргә бик зур ярдәм итә. Апрельнең соңгы көннәрендә Татарстаннан махсус хәрби операциядә катнашучылар өчен гуманитар ярдәмнең чираттагысын узаттылар. Бу юлы ярдәм кулын сузучылар Татарстанның кулланучылар берлеге, теш табиблары, Ливадия шифаханәсе хезмәткәрләре һәм Арча районының Яңа Кенәр җирлеге халкы. Гуманитар йөкне алып киткән егетләрнең хәрби чуалышлар барган урыннарга беренче генә сәфәр чыгулары түгел. Аларны мондый җитди сәфәргә тапшыруның иҗат төркеме дә хәерле юл теләп озатып калды. Илнур Нурмөхәммәтовның бу 6-нчы сәфәре. Бүген дә хәрби операциядә катнашучылар белән күрешеп, аларга кирәк яракларны тапшыруны үзенә бурыч итеп алган. Илнур Кукмараның хәзерләүләр кооперативында хезмәт куя. Без күп җирен йөреп чыктык инде. Мариупольдә булып, Мелитополь, Херсоннарга хәтлеп барып җиттек инде. Анда Луганскида булдык, Донецкида, Запорожьеда. Бөтен җирендә булып чыгарга туры килде инде. Бу 6-нчы тапкыр барабыз инде. Якташлары хезмәт иткән урыннарга да, башка чәчләргә дә барырга туры килә. Егетләребез белән күрешү үзе ни тора ди Илнур. Анда безнең килгәнне бик ошаталар. Ярыйсыз бар дип әйтәләр инде менә. Бик сөенәләр. Аларның сөенгәннәрен күрү өчен генә барабыз инде без менә. Алар гел килегез дип торалар инде менә. Татарстанның кулланучылар берлеге гуманитар ярдәм оештыруда актив катнашучы оешма. Хәзердә егетләребезгә кирәкле булган әйберләрнең барысын да тупларга тырышканнар. Бүген машиналар 5-нче мәртәбә юлга кузгала. Моның эштәлеге нәрсәдә? Менә безнең бөтен районнардан җыелган, кемдер акча белән бирде, кемдер монда үзендә җитешергән продукция белән бирде. Менә әйтик, Кукмарада без тушонка җитештерәбез, ит тушонкалары сыер итеннән. Аларны бер дигән солянкасы бар, борщы бар, рассольнигы бар. Кемдер, значит, пряник җитештерә, кемдер макаронный изделия. Бу юлы Казан сәүдә базасы һәм Кукмараның горох хәзерләү кооперативыннан 2 машина юлга кузгалды. Илнур Нурмөхәммәтов әйтүенчә, хәрбиләр төрле тәм-томнарны да куанып кабул итә икән. Гомумән, Татарстан кулланучылар берлеге 1 ел дәвамында 10 миллион сумнан артык продукция төяп узаткан. Шул ук көнне башкалабызның икенче ягында Ливадия шифаханәсендә дә гуманитар ярдәм төяделәр. Бирегә аларны республиканың теш дәвалау клиникаларыннан, медицина хезмәткәрләренең һөнәри берлекләре аша китергәннәр. Һәр тартмага аларның исемнәре һәм теләкләре язылган. Яңа технологияләр үзәге хезмәткәрләре дә читтә калмаган.
Оештыручылар аларга бик зур рәхмәтле. Чөнки товарлар арасында медицина кирәк яраклары белән бер рәттән җылыткычлар, генераторлар да бар иде. Монда җыелган гуманитар ярдәмне Ливадия шифаханәсе баш табибы Айрат Әхмәтҗанов озата барачак. Аның да бу беренче генә сәфәре түгел инде. Без хезмәттәшебез өчен бик борчылабыз, эшләргә яңа көч җыеп, дәртләнеп кайтыр дип ышанабыз. Узган барганында да беләбез, юл җиңел бирелмәгән, кыенлыклар да булгалаган. Хәерле юллар аңа. Хәрби операциядә катнашучы егетләребезгә исән сау туган якларга җиңү белән әйләнеп кайтырга язсын дип телибез. Әлбәттә, озын юлларда юлдашыңның кем икәне беленә. Элек барган вакытларда Айрат Шәрип улы Орча районы Яңа Кенәр авылыннан Ленар Гарипов белән танышкан булган. Менә бүген алар бергәләп юлга кузгала. Машина әрҗәсендә Яңа Кенәр җирлеге халкы тапшырган ярдәм дә шактый. Халык бездә бик бердәм, безнең кенәрләр алар аеручы. Аларга бер эндәшү җитте, бөтенебез җыелып, biz ne grubu jıyılganını sizmede kaldık, ne üzütleyen kişi, her kim üzü kilip çıktılar. Biz uylamadık da şakırga, kimden şakırga gitken diyen soru kilip çıkmadı, bütünlüğü de bulmadı. Üzeri bizni izle tavıp, kirip, tuklaşıp, şöyle işli başladık. Biz onların etiyen ilerini jil yağmurdan saklarga tırışırız, üzeri bulmağında. Onlar için көңіл бик ауырта, исән сау булсыннар. Бу теләкләргә без дә кушылабыз. Ир егетләребез исән сау туган якларына әйләнеп кайтсыннар дигән изге теләктә калабыз. Фермер иктисад көенә биергә тиеш. Үзенең 7 еллык эш тәҗрибәсеннән чыгып, Сергей Смальков әнә шундый формула китереп чыгарган. Үсемлекчелек белән эш башлап, аннан соң сөтчелек тармагына күчкән фермер быел үзен агротуризм тармагында да сынап карарга булган. Чистай районындагы Сорсас агротур дип исемләнгән контактлы зоопаркта туристларны ниләр белән кызыксындырмакчы булалар. Фермер киләчәккә нинди планнар кора? Бу турыда Гүзәл Хөсәйнова Сергей Смальковның үзеннән барысында бәйнә-бәйнә сорашып кайтты. Татар Сарсазы белән Иске Роман авыллары арасындагы ташландык дуңгызчылык фермаларына контактлы зоопарк килеп урнашкан. Монда хәзер кош-корт хайваннарның 20дән артык төре бар. Страуслар, енотлар, попугай белән ташбака, хәтта дөяне дә күрергә була. Тик хайваннарның күбесе авыл хуҗалыгында асрала торганнар. Барысыннан да бигрәк авылда шушындай яңа юнәлеш барлыкка килүенә авыл җирлеге башлыгы Салих әфәнде үзе сөенә бугай. Безнең районда әле бу башлангыч пилот проект дип атала инде. Шуңа күрә менә без күпме-күп тырыштык, әле бөтен әйберне булдырып бит алмадык әлбәттә. Бүгенге секенгә хезмәт һәм бердәмлекне яз бәйрәменә дип багышлап без ачырга булдык шушы дине. Менә әйтергә кирәк, моның әйбәтме, яхшымы? Халык өчен әлбәттә бу әйбәт. Бу ял үтү зонасы була. Сергей Смальков Аксубай районында туып үскән, мәктәптән соң ветеринария академиясын тәмамлаган. Заманында шушындагы дуңгызчылык комплексында белгеч буларак хезмәт куйган. Ул вакытта чучкаларның баш саны 24 меңгә җитә. Үзгәреш җилләре комплекска тискәре йогынты ясагач, 2016 елдан фермерлык эшенә керешә. Башта үзе генә иген иксә, соңрак хатыны Алина да фермер булып сыерлар асрарга керешә. Барлыгы 314 баш мөгезле эретерлекнең 80-и савым сыеры. Коровы у нас... Тоқымлы таналарны Киров өлкәсеннән Удмуртиядан алып кайттык. Бер сыердан минималь савым 17 килограмм, иң күбе 32. Азыкка ашлык катнашмасыннан тыш жмых, микро һәм макро өстәмәләр кушабыз. Азык баланслап ашатырга тырышабыз. Без сауган сөтнең сыйфаты югары, хәтта соматика күзәнәкләре дә 230дан артмый. Сыерның сәламәтлеген штаттагы мал табибы кайгырта. Сөтне сату бәясенең генә түбән төшүе борчый ди Сергей. Бүген алар 1 литр сөтне 21 сум 50 тиеннән сата. Алайда әҗәтләрсез эшләргә тырышабыз. Хезмәт хакларын вакытында түлибез ди хуҗа. Үсемлекчелек белән терлекчелек янына тагын яңа юнәлешнең кушылуы өстәмә мәшәкать кенә тудырмасмы соң? Современный фермер. Безнең заман фермеры иктисад көенә биергә тиеш. Сөт бәясе төшсә, туризмда эш җайлана. Кыш көне туристлар агымы кими, сөт бәясе арта. Һәр вакыт җилнең каян искәнен чамаларга кирәк. Яңа юнәлешне зоопарк кына дияргә теләйләнми. Мондагы хайваннарның күбесеннән продукция алына бит. Контактный зоопарк кебек булачак инде ул, зоопарктан айырмалап булачак. Менә монда булган бөтен хайваннарны без киләчәктә үрчетеп
үстереп, производство промышленный масштабларда ясап, репродукция ясап дигән кирәк, шуларның товарларын алып җитештерергә, халыкка чыгарырга диҗибез. Менә үзенчәлеге шунда. Бер торакны тавыклар өчен генә көйләмәкчеләр. Йомырка сатуны җайга салырга исәпләре. Үрдәк күркә итен ыслап, вакуумлы пакетларга салып сатуда файда китерми калмас. Кәҗә сыер сөтеннән сыр да ясый башлаганнар инде. Кыскасы, шималны эшкәртеп әзер продукция җитештерүне җайга салырга исәпләре. Бу эштә Смальковларга кызлары да ярдәм итә. Иң олысы Настя авыл хуҗалыгы техникумында белем ала. Я учусь на коммерцию. Мин сәүдәгәр һөнәрен үзләштерәм. Анда безне тирәнтен сәүдә серләренә өйрәтәләр, төрле продукция турында сөйлиләр. Бу һөнәр без җитештергән продукцияны сатырга бик ярдәм итәр дип уйлыйм. Авыл янәшәсендәге зоопарк әбиләргә дә, бәбиләргә дә бик ошады кебек. Хәтта кайберәүләрнең аппарат белән сыер сауганны да күргәннәре булмаган әнә. Это очень необычно, что есть такое количество животных. Бу шундый кызык, Чистайда бу кадәр күп төрле хайваннар күреп булмый. Диясе генә ни тора. Минем бик тә аның өстендә атланып йөрисем килгән иде. Мне кажется, это будет интересно. Минемчә, бу балаларга да, олыларга да ашарга тиеш, кешеләрнең хайваннарны үз куллары белән ашату мөмкинлеге дә тудырылса, шәп булыр иде. Кунаклар арасында Аксубайдан килгән Сергейны кайчандыр мәктәптә укыткан Луиза Сафина да бар иде. Өлкән ханымның күргәзмәне кызыксынып күзәтүе, укучысы өчен горурланып йөрүе күренеп тора. Ул әйтә, монда ярмаркада коям, әбиләр сөт сатасы килсә, килеп сатырлар. Әгәр дә каймак сатасы килсә, килеп сатырлар. Менә файда була авылга. Менә Татарстанда шундый тагын бер тапкыр әйтәм, җитәкчеләр халык турында уйлый торган, үзе шушы халык янында яши торган кешеләр кирәк. Фермерның планнары зурдан, әле балык күле дә ясарга исәбе бар. Килүчеләрне кунакханәдә кундырып, бер көн дәвамында фермерның эше белән таныштыру да күздә тотыла. Киләчәктә авыл тормышын, андагы эшләрне музейларга барып кына күрергә калмасын иде инде. Язгы яңгыр азгына сибәләп китсә дә, үләннәр бик тиз яшәрә. Бүген дә табигатьнең яшәргән иң матур вакыты. Агачлар яфрак ярган, җимеш куаклары шау чәчәктә. Авыл кешесе тавык чебеш бәпкә алып үстерү хакында уйлана башлый торган вакыт. Андыйлар өчен тагын бер шатлыклы мәгълүмат, күпләп кошкорт алучылар өчен бирелә торган субсидия кире кайтарылды. Димәк, тиешле документларны авыл җирлегенә тапшырырга онытмагыз җәмәгать. Узган атнада Ютазы районының Дымтамак авылы янәшәсендә 3000 баш анаказ асраучы Латиповлар хуҗалыгына да тукталдык. Алар ел сайын авыл халкын бәпкәләр белән тәэмин итә. Мондагы казлар тавышына кулакларың тынарлык. Кайчак шуларны ишетеп, яннарына кырказлар да чыгып тора икән. Әмма андый күренешне булдырмавың хәерле. Кыргый казлардан кош гриппы эләгергә мөмкин. Йомырка сала торган казларны ябылуда да яткырып булмый. Карантин вакытларында да һавага чыгарып кертергә тырышабыз ди Нияз. Монда 3000 баш всего аталары белән бергә 2200 инакас. Күкәй салалар как раз менә период ценоскости. Көннә менә 2200 каз 1050 күкәй чыга примерно 1000 аз гына төшеп күбрәк. Февраль аеннан күкәй салдыр алдыннан бик питательный рацион инде, БВМК концентратлар кушып ашылар ныкны инде богатый витаминами. Күрәсез, йомырка салучы казларны ел дәвамында асрарга кирәк. Чыгымлы эш. Берсе 150 сум торганын исәпкә алсак, йомырканы читтән сатып алу отыштырак түгел микән? Но зато үзеңнең йомырка всегда бар. Бездә элек сатып алып, кайтып инкубировать итеп карадык. Булай каз бәпкәләрендә кайтып подращивать итәдек. Үзебезнеке булгач инде уже свое, как говорится, наоборот, үзебез йомырка сатабыз. Кирәк кешеләргә. Бер анаказ 5 ел йомырка салырга сәләтле. Аннан соң аларны алыштырырга кирәк. Картайганнарын арзаннан гына авыл халкына тере килеш саталар. Ниязның фермер буларак киңәергә дә исәбе бар. Тик менә җирне арттырырга мөмкинлеге юк. Биредәге мәйдан шул 3000 баш каз асрарлык кына. Дымтамак авылындагы элекеге социаль хезмәт күрсәткән бинаны сатып алып, инкубатор урнаштырган ул. Монда инде тиздән кечкенә каз бәпкәләре чыгачак. Аларны тәүлеклек итеп авыл халкына сатачаклар. Ел сайын якынча 35-40 мең бәпкә сатыла икән. Калганын үзләре дә үстерәләр. Хөкүмәт помогает итте. 2018 елны хөкүмәт ярдәм итте. Шулар белән шыматышны казлар ясап киттем инде мин. Хәзер республикада ана каз асраучы хуҗалыклар да, фермерлар да азайды. Йомырканы читтән сатып алып кына эшләделәр. Инде читтән йомырка кертүгә чикләүләр куелгач, Нияз кебекләрнең саны артыр дип фразларга була.
Туган жер тапшыруының бүгінгі шығарылышы тәмам. Аның шираттағысын 12 май күніне 18 сағатта қарарға ұнытмағыз. Біршіған сұрауларығызны экранда көрсетілген WhatsApp номері аша қабыл етеміз. Аралашып яшик, исәнлікте көрішерге yazсын.